ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Аллаһ Раббыбызга хәмд сәна дан мактау булсын. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә изге дугабыз салават шәриф иңсен. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз безне сезләр белән Рамазан аена кертте. Бу елгы Рамазан 2020 елгы Рамазан 24 апрельгә туры килә. Беренче көне. Без инде мусульманлар буларак 23-ндә өйләребездә таравих намазын иншалла укырбыз. Әйе. Шуннан шушы кичтән сәхаре белән 24-тенә кереп ураза тотарбыз. Аллаһ Раббыбызның безгә биргән зур нигъмәте. Коръәни Кәримдә Аллаһ Азза ва Җәл әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Садакаллахул азим. Бакара сурасының 183-нче. Кем күбрәк мәгълүмат алгысы кили, 184-нче, 185-нче аятларын укый ала. Әйяман мәгъдудат. Һәм Аллаһ Раббыбызның рөхсәте авыру кешегә ураза тотмау җиңелрәк. Сәфәрдә булган кешегә ураза тотмау рөхсәт ителә. Дигән аятлары да Раббыбыздан килә. Шуннан да Аллаһ Азза ва Җәл безгә Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең зур әҗер сәвап булуы турында хадисында хәбәр итә. Шушы кешегә кем ураза тота? Ман сама Рамадана имана ва ихтисаба гуфира лаху ма тaqaddama мин замби. Әгәр кем дә кем Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотса, Аллаһның әҗер савабына өметләнсә, бу вакытта элек кылган гөнаһлары юкка чыгар. Рамазан ае ул изге ай. Рамазан ае ул мөбарәк ай. Әти бабайлардан килә торган дуга: Аллаһумма сәллим ли Рамадана. Аллаһумма сәллимни иля Рамадан. Аллаһумма тәсәлләмһу минни мутакаббалан. Я Раббым, Рамазанга ирештер. Я Раббым, Рамазанның әҗер савабына ирештер, андагы изгелеккә ирештер. Уразасын тотып, таравихын укып, Коръәнне укып, изге дугалар кылып, изгелектә булып, Я Раббым, шушы Рамазанны тәсәлләмһу минни, миннән кабуллыкка ирештер. Я Раббым, шушы гает намазы килгәч, шушы Рамазанны, узган айны, кылган изгелекләремне кабуллыкка ирештер. Шу мөбарәк айда без дә Раббыбызга дуга кылып, анардан бер Аллаһ Раббыбыздан дуга кылып, аңа тәвәккәл кылып, өметләнеп, изгелек сорыйк. Үзебезгә, дәүләтебезгә, әни әтиебезгә, балаларыбызга, ру кардәшебезгә. Раббыбыз барыбызга да саулык, сәламәтлектә булырга насыйп итсен. Шушы уразаларны, шушы Рамазан аендагы уразаларны тотарга һәм кабуллыкка ирештерсен. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.